2014 елдан бирле социаль хезмәткәр булып эшлимен. Алты әби дә, җиде әби дә карадым инде. Хәзергесе көндә алты әби. Әбиләрем әйбәтләр, бабайларым да бар инде, ике бабаем бар. Аллага шөкер, әйбәтләр. Сәламәт кенә булып торсыннар. Шәрип авылына да чыгып йөрим инде. Бер әбием бар анда. Авыр, башта авыр иде инде. Хәзер әбиләр үземнең әниләр кебек әйләнделәр. Әйбәт аралашып яшәйбез, Аллага шөкер. Кар, карлар көрәйбез инде кыш көне. Яз көне та җәйләр җиткәч бакчаларда эшләштерәбез инде шунда. Булышабыз инде кирәк булганда. Әбиләр нәрсә әйтсә, шуны эшләргә тырышабыз. Әбиләремне карарга бик яратып эшлимен инде. Бу хезмәт, социаль хезмәт кирәк инде ул авыл җирендә әбиләр бит бездә тем более магазин да юк йөрергә әбиләргә гел булышырга кирәк. Әбиләрем дә көтеп торгач, алар кырына сөенеп барам. Игелек үзәге хезмәт ниләре дә, специалистлары да бик әйбәтләр. Алар безгә һәрвакыт ярдәм итеп торалар инде, аңлатып.